Şu balalar internet radyosu kengliklerini rahim etiniz. Maksatımız sablarımızga dünyani ana tilinde tanıp bilүү üçün muhit buldurуу. Tuğan günübüz 2022 yılının 1 iyuni. Bizning Yer şarının bardıq qishmoqlarında tınlaylar. Radyo tevlik bu yangırı başka saat kengliklerinde yaşayışı tanışlarımız için Jireylana sahifesi uğran ala. Dünyanı tanıp bilip bilen biri tuğan cini hem tuğan dilini yarattı. Edep, ahlak, hem dini, edebi, müzikal, fenni, ilmi, oyle kıymetlerini barlav, yer sanatları bile tanıştırı, Tatar medeniyetine kızıksınlığı bulduruğa bağışlangan topşurular hazırlanır. Radyonun üç sanat birliği var. Yangraşak her edebi müzikal eser ayrım beğenilir hem kabul edilir. Saf radyo bilen bir safta. Is qaydan kile, abi şak bişere. On yumurqa balsala, minde bulaşam ana. Oranda bilen digen birini de bilmez. Saf radyo, jırlar, şiirler, bişek jırları, radyo spektaküller, makaller, sahifeler, klasik müzika, edebi eserler, hem başkalar. Saf radyoda saf şaralar yaşay. Saf balalar radyosu yarattı. Radyo yaratıp icat etilgan bilgiçler hem entüzyastlar yardımı bilen işlene. Savları biz için ana tilinde faydalı buz. Saf radyo. Yıl yarım ilk Tatar tarixində üzünə görə bir matır vakığa buldu. Saf Tatarşa birinci balalar internet radyosu avaz saldı. Нәрсә соң ул Saf радио? Saf радио ул ярату. Saf радио ул яратып иҗат ителә торган һәм яратып тыңлана торган радио. Әмма ел ярым эчендә шуңа да үзебез сөендек, ничектер радио шикләреннән дә чыгабыз кебек, киңәябез, үсәбез кебек. Тамашачыларыбызны уйлыйбыз да, тыңлаучыларыбызны уйлыйбыз да, һәм үсәбез сезнең белән бергә, сезнең өчен яратып. Saf радио ул тормышка ашкан хыял. Искитмәле матур күренеш һәм шул күренешкә дәлил менә бу матур залда булган атмосфера, монда булган мөхит, фикердәшләр мөхите, мәхәббәт, ярату, саф бәхете. Чөнки бүген саф гаиләсенең бәйрәме һәм без сафның кочагында. Хайрлы кичка, дорогие друзья, добрый вечер, дорогие друзья. Я действительно очень рада сегодня присутствовать здесь, в этом зале. Я хотела бы передать слова благодарности, приветствия от депутатского корпуса, от Государственного совета Республики Татарстан, комиссии по сохранению татарского языка и родных языков представителей народов Республики Татарстан, потому что очень важно. 3 года мы с вами живем в таком масштабном проекте и в тех мероприятиях, которые именно направлены на сохранение родных языков. Конечно, в течение этих 3 лет большое количество проектов идет. И проекты и радио, проекты и концертные, проекты и по укреплению материально-технической базы. И вот этот проект тоже рождение и поддержка, рождение идейного вдохновителя, но поддержка именно комиссии. Потому что необходимо все ниши захватить, можно сказать, своим вниманием и уделить вот нашим детям, чтобы они могли изучать родной язык и слушать родной язык. Saf radionu işləyən kişilərə
әйтәсе килә, сез бик зур, гаять зур эш эшлисез. Һәм бу радионы тыңлаган һәрбер бала, һәрбер гаилә ул чынлап дигәндә милләтебез, халкыбыз өчен өмет уята. Һәрбер тыңлаучы ул безнең милләтебезнең киләчәге дип әйтеп буладыр. Һәм киләчәктә бу тыңлаучылар саны ел саен күпләп артса иде дигән теләктә. Һәм әлбәттә инде монда әйтелде, FM диапазонга бәлки сез чыгарсыз, амин дип әйтәсе генә кала. Һәм сезнең беренче көннәреннән үк шул хәтле дуслар җыелуы ул бик тә шатландыра. Һәм дуслар саны артсын, һәм проектларыгыз әле тагын да күбәйсен, тамашачыгыз күбәйсен һәм кызыклы тапшырулар артсын дигән теләктә. Сіз Саф Татарча бірінші балалар интернет радиосын тыңлайсыз. Сәлем, дусларым! Саф радио кеңлекләрендә Саф музыка сәхифәсе бүген яңгыраячак. Җырларның кайберләрен сез беренче тапкыр ишетерсез, а кайберләр сезгә инде таныш җырлар. Таныш җырлар, әмма алар да бүген башкача, яңача яңгырашак. Чөнки без аларны шәм профессиональ музыкантлар Ями Music Band белән бергәләп яңартып башлыйбыз. Укулар бетеп киткәч төннәгәдә бушап калгач, уйладык әле ясарга электронлы сандугач. Әлегә ярамый ди, әни кашын җыера, аннары үзләре дә кушыла безнең җырга.
Әгәр дөньяда сүзләр юкка чыкса, җыр белән генә аралашырга туры килсә, кайсы жанрны сайлар идегез? Халык җырларын сайлар идем, чөнки алар тирән мәгънәле, моңлы һәм матур яңгырый. Ә мин джаз сайларым, чөнки ул минем яраткан жанрым. Рэп жанр. Үзегезнең исем фамилиягезне, ниченче сыйныфта укыганыгызны шул жанрда уйнап күрсәтә аласызмы? Мин Наилә Хәзер Наилә Славина 7нче сыйныфта укыйм. Мин Хәсәнов Әмир, Казан музыкаль колледжда беренче курста укыйм. Минем исемем Ирхан Яркаев, йоу. Мин 8нче сыйныфта укыйм. Йоу. Жырло дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Жырло дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең өчен җырларга сандугач теле кирәк. О, җаным, сандугач теле кирәк. Ufak ağzını yollarının bağanaları şırşı, bağanaları şırşı. Başlarına mınar düşse sizde bulursa jırşı. O canı başında sizde bulursa jırşı. Кыш бабай кайда яши? Bu koyar, belki ikinci panelde yaşıyorlar. Урманда яшим, ул салкын Урманда җирдә, җылы җирдә яшим. Юк, салкында. Жилзал просто в микро стоит. Jeykin'e koyar yaşıyor. А Вайкина ова в фильме. Değil mi? En işli yol Jeykin'e. Ялыйте? Jilek jiya mı? Як? Оланда ялыйте. Şu салкын якларда. Иде. Кыш бабай белән кар кызына бүләкләрне әзерләргә кем булыша? Куяннар. Әтиләр, әниләр. Без.
birge bizning şadlık. Eyde şirne şadlık bilen kaplayık. Yana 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 yana. Merhamete anlaşa vakara. Yava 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 karlar tüger. Dilekler getirip Yıldan yaşlar bara, girdeler көп алда. Жеңулерден жеңу, юлға юл ялғана. Ширинен килешегі, менім сенім қолдап. Әмін білен, керек яңа елға. Яңа, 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 яңа елға. Merhamete anlaşa vakara. Yava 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 karlar tüger. Dilekler getirilip Uaman karlar yağar, karnınasın hava. Dünya yollar yarar, yana yılға таба. Kızlar kuşalsınlar bizning яңа жырға. Әйдә бірге жерді яратырға. Яңа, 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 яңа елда. Merhamete anlaşa vakara. Yava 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 karlar tüger. Dilekler getirilip şır yağar. Dilekler getirilip şır Булат, siz әнисә җырына яңа сулышырсыз, яңаша җырлыйсыз. Ә хәзер мин җырлыйм, ә син әнисәне яңаша биеп күрсәт. 1, 2, 3. Тыпыр-тыпыр биергә тимер идәннәр кирәк, тимер идәннәр өстенә хәтвә паласлар кирәк. Ия, син уен коралы булсаң, кайсы уен коралы булыр иде? Фортепиано. Флейта. Шул уен коралы булып, әнисә җырын көйләп күрсәт әле. Пам-пам-пам-пам-пам-парам. Пам-пам-пам-пам-пам-парам. Tıpır birge timmer idənnər girək. Tıpır birge timmer idənnər girək. Timmer idənnər üstünə xət və bolazlar girək. Timmer idənnər üstünə xət və bolazlar girək. Xətfə bolasılar üstünə mən üstələr tirək. Xətfə bolasılar üstünə mən üstələr tirək. Mən üstələr üstünə mən şalaqlar girək. Mən üstələr üstünə mən şalaqlar girək.
ішіне кірме жемішлер керек кірме жемішлер ашарға алтын қажылар керек кірме жемішлер ашарға алтын қажылар Әнисә güzelim Әнисә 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 жібәрім Әнисә Әнисә Алтын қашықлар тұтарға қара қашла қыз керек Алтын қашықлар тұтарға қара қашла қыз керек Қара қашла қыз қашына батыр еліктер керек Қара қашла қыз қашына батыр еліктер керек Әнисә güzelim Әнисә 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 жібәрім Әнисә Әнисә Zülfiyat abi siz bir yola ellenişe iş işliyorsunuz. Kompozitor da, jürşi da, ansambl жетекшisi de, okutucu da, elsiz ettiği kişi de. Bunlar barısına bir-birsine kumaşa olayım mı? Yeki yerden mi? Миңа калса, әгәр дә эшеңне яратып, җиренә җиткереп эшлисең икән, бу эш сиңа бары тик уңай нәтиҗә һәм уңыш кына китерәчәк. Миңа калса, мондый күп төрлелекнең бернинди дә тискәре ягы юк, ә киресенчә, ул сиңа бары тик ярдәм итә һәм илһамландырып кына тора. Безнең болашак илендә елгалар үргә Гөрләвектән кагаз көймә Йолдызларга юллана Безнең болашак илендә Дөнья матур, дөнья киң Хаял белән җирәшеп Әйдә, әйдә, әйдә Җаныбызга кит Болашак хыяллар иле Яктылыкны җыйган
Шақырған зор yollarga Кетербіз таңнарда біз мұнан Ұзатып боларсың бізні қазан Баласын ұшырған қыш сыман Ұзатып боларсың бізні қазан Баласын ұшырған қыш сыман Кишкен чакта матур булып калсын безнең эз. Яшә урман, яшә болын, яшә дала, яшәсәгез без дә яшәрбез. Яшә урман, яшә болын, яшә дала, яшәсәгез biz de yaşarbız. Җирнең барлык шау-шуларын күмәр, яңгырасын әле безнең сүз. Яшә диңгез, яшә елга, яшә чишмә, яшәсәгез без дә яшәрбез. Яшә диңгез, яшә елга, яшә чишмә, яшәсәгез без дә яшәрбез. Вәгъдәләр заманасы узды, сүздә тора торган яшьләрсез. Яшә урам, яшә авыл, яшә шәһәр, яшәсәгез без дә
Яшәбез. Яшәсәгез бездә, яшәсәгез бездә, яшәсәгез бездә, яшәсәгез бездә, яшәрбез.
Алло, Резида апа, хайырлы кишләр. Резида апа, сез 18 яшьлек Резида Ахияровага нәрсә әйтер идегез? Нинди киңәшләр бирер идегез? 18 яшьле Резидага нинди киңәшләр бирер идем дип. Бу сорауга ничек тә җавап бирергә белмим. Мин әйтер идем, тырыш бул, сине зур киләчәк көтә дип. Син тырыш булсаң, куйган максатларыңа ирешә аласың дип. Күп укырга кирәк, күп музыка белән шөгыльләнергә кирәк. Һәм училищега, ул вакытта мен училищеда укыйдырым, 18 яшь тулганда миңа училищене әйбәт бетереп, консерваторияга керергә кирәк булыр сиңа дип әйтер идем. Тырыш булсаң, куйган максатларыңа ирешерсең дип әйтер идем. Резида апа, Чаба поезд җырының язылу тарихы нинди? Чаба поезд дигән җырның тарихы шундый. Разил абый белән без 80нче елларның уртасында таныштык та, бергә иҗат итә башладык. Һәм бер телевизион тапшыруга килгәндә, ул миңа бер кагаз бите тапшырды. Менә Резида, кара әле, бу шигырь бәлки сиңа ошар дип, бу авыл турында, туган авылым турында дип әйтте. Һәм мин кайткач өйгә бу шигырьне кулымда тотып, пианино артында уйный башладым. Һәм тиз генә бу җыр язылды да. Бу җырны язгач, мин уйлый башладым. Кемгә туры килер икән бу җыр? Кайсы артистка? Һәм уйыма Айдар Фәзрахманов килде. Бу Чаба поезд дигән җырны да аңа тәкъдим итәргә булдым. Һәм Айдар аны бик матур иттереп Вадим Усманов җитәкчелегендәге ансамбль белән яздырды радиода. Һәм худсовет үткәч, бу җыр төрле тапшыруларда, төрле радио концертларында яңгырый башлады. Халык аны яратты. Туган якка таба, йөрәк ярсый күңел ашкына.
Әйтерсің ләгуген, отпайымнар түгел, болашағым шыққан қаршыма. Егін шағым шыққан қаршыма. Әйтерсің ләгуген, болашағым түгел, болашағым шыққан қаршыма. Болашағым шыққан қаршыма. Шабақ бойы шабақ, туған яққа Şarlar, büyüler, көңілі аша. Бархалак шарлый, бархалак бик матур бию. Ча-ча-ча-ча-ча. Бархалак шарлый, бархалак бик матур бию. Ча-ча-ча-ча-ча. Кубалар бик, балалар бик, руслар да бик. Ча-ча-ча-ча-ча. Bunu biju, dizanaz ağız, emine bilemem, dadar cha-cha-cha.
Oynuy suda altın balık Oynuşuma altınlanıp altınlanıp Elinde benim beden Oynuşulay altın balık altın balık Altın balık
Дулай. Матур уйнайсыз. Ә хәзер без уйнасак, җырласак, һәм бисәк. Ярыймы? Әйдәгез, егетләр! Ренат абый, мин бер хәбәр ишеттем. Музафаров исемендәге музыкаль мәктәптә этник бүлек ачылган. Сез анда укучыларыгызны нинди уен коралында уйнарга өйрәтәсез? Гитара, саз, думбра, акарина. Ренат абый, менә бу сезнең кулыгыздагы уен коралы белән бер көй уйнап күрсәтегез әле. Менә бу инде уен корал. Акарина. Бу уен коралы ничек дип атала? Саз.
Яп-якта төннәрем, кичләрем, күңлемә бөртекләп тутырам. Улымның сер тулы төшләрен, күңлемә бөртекләп тутырам. Улымның сер тулы һәр мәлгә шөкерләр сыйынган. Ушымда нәп-нәни уллары, рәхәтнең рәхәте, бәхетнең бәхете. Улыма белүләр җырлавы, рәхәтнең рәхәте, бәхетнең бәхете. Улыма белүләр җырлавы.
Yummy Music Band Mon dünyasına ilişimiz buldu. Saf Radyo әлеге бәйрәмне шыңға ашырды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Saf